Синай, Кудай, Шекер Синай. Яхя баян иткем яхшым кыбырным. Ин башта сүз булган, сүз Алла белән булган, ям сүз Алла булган. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Сүз ин башта у Алла белән булган, оно было в начале у Бога. Бар нәрсә сүз аша яратылган, ям нәрсә анан башка яратылмаган. Все через него начало быть, и без него ничто не начало быть, что начало быть. Анарда тормыш булган, ям шул тормыш кешеләргә яктылык биргән. В нем была жизнь, и жизнь была свет человеков. Яктылык караңгылыкта яктыра, караңгылык исә аны сүндерә алмаган. И свет во тьме светит, и тьма не объяла его. Алла тарафыннан җибәрелгән яхшы Яхья исемле бер кеше бар иде. Был человек, посланный от Бога, имя ему Иоанн. Яхья шаһитлек бирү өчен килде. Ул барысы да иман китерсеннәр дип, яктылык хакында шаһитлек бирергә килде. Он пришел для свидетельства, чтобы свидетельствовать о свете, дабы все уверовали через него. Ул үзе яктылык түгел, ләкин яктылык хакында шаһитлек бирү өчен җибәрелгән иде. Он не был свет, но был послан, чтобы свидетельствовать о свете. Дөньяга килүче һәр кешене яктыртучы яктылык, чен яктылык иде. Был свет истинный, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. Ул дөньяда булды, ләкин дөнья анын аша яратылган булуга карамастан аны танымады. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не познал. Ул үз кешеләргә янына килде, әмма үзенә иелар аны кабул итмәде. Пришел к своим, и свои его не приняли. Аны кабул итеп, аңа иман китерүчеләргә ул Аллаһ балалары булырга хокук бирде. А тем, которые приняли его, верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими. Алар каннан да, тән нәфесеннән дә, ир нәфесеннән дә түгел, бәлки Алладан тудылар, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. Сүз кеше булды, мәрхәмәт һәм хакыйкать белән тулы булып, безнең арабызда яшады, һәм без аның данын, атаның бердәнбер улына биргән данын күрдек. И Слово стало плотью, и Слово обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, как единородного от Отца. Яхья пайгамбар анын хакында шаһитлек биреп, миннән соңрак килүче миннән алга чыкты, чөнки ул миннән элек бар иде, дип сөйләгәнем минә шул инде, дип кычкырып әйтте. Иоанн свидетельствованием и восклицая говорит: «Сей был тот, о котором я сказал, что идущий за мною стал впереди меня, потому что был прежде меня. Аның тулылыгынан без мәрхәмәт өстенә мәрхәмәт алды, и от полноты его все мы приняли и благодать на благодать. Чөнки канун Муса аркылы бирелгән, мәрхәмәт һәм хакыйкать исә Гайса Мәсих аша килде.
ибо закон дан через Моисея, благодать же и истина произошли через Иисуса Христа. Шекерсина и Алабы, Шекерсина. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Можете присесть.